Сәлам малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти-әниләрегез барыгызны да туган тел көне белән. Әлеге көннең аягынан оештырып карарга булды мин кичкенә генә эксперимент. Татар телендә абонентларга, шалтыратучыларга хезмәт күрсәтүче ике компанияны беләм мин. Беренчесе үзебезнең Таттелеком, телефония, интернет, мобиль элемтә хезмәтен күрсәтүче компания, икенчесе федераль элемтә компаниясе Билайн. Менә аларга шалтыратып, татар телендә никадәр абонентлар белән, абунәчеләр белән алар сөйләшәләр. Шуны тикшерәсем килә, никадәр әлеге хезмәт аларда бар. Һәм әлбәттә инде дәрәҗәсенә, сыйфатына да игътибар итәсе килә. Иң беренче эш итеп хәзер без җыячакбыз Таттелеком компаниясының шалтырату үзәгенең, ягъни колл-центрның номерын. Әйдәгез, ничегрәк сөйләшерләр икән безнең белән. Личный контакт-центр для абонентов Таттелеком и мобильной связи Витай. Оператор белән татар телендә сөйләшергә теләсәгез, 5 санына Теләсәгез. Хотите подключить? Теләсәгез. Меня зовут Юлия, чем могу помочь вам? Гафу итегез, татарча сөйләшеп буламы сезнең белән? Слушаю вас. Какая проблема у вас? Мин татарча сөйләшергә дип шалтыраткан идем сезгә. К сожалению, пока занят все оператор. Сознание татарского языка. Кайчанрак татарча була? В сети я не понимаю. Минем татарча сөйләшәсе килә. Переключите на оператора? Әйе, татарчага. Хорошо, Татарчага. я переключу. И следующий план. Айваз. Только на выбор, за что оператор Яхшы, рәхмәт бик зур. Добрый день, компания Таттелеком, меня зовут Дарья. Я могу вам предложить... Дарья, исәнмесез? Дарья, извините, пожалуйста. Только что я общался с девушкой на татарском. Я специально нажал на кнопку пообщаться с оператором на татарском языке. Пообщавшись мило на родном языке, сказали то, что переведут на менеджера татарским языком. Девочка, которая разговаривает на татарском языке. Все. Исәнмесез, кызлар, исәнмесез. Интернет тоташтыру буенча сораулар бар иде минем. Адрес организации? Җиңү проспекты йорт, фатир. Казань. Казан. Казань. Примерно. Sizin adres boyunca компания Таттелеком, интернет, кыртагылар, телевидениеда. Sizin не керек тариф, кыртагызга интернет боюнча. Азанрак, тизлеге буенча тизрәк. Дарья, бик зур рәхмәт. Хәзер без моны карап чыгарбыз. Бер генә сорау бирергә мөмкинме? Бик шатмын шулай миңа үз телемдә, татар телендә хезмәт күрсәтүләренә. Ләкин бик озак тоташтырырга туры килде. Сезнең бик еш мөрәҗәгать итмиләр ахырсы, әйме? Шуңа күрә кирәк дип тапсалар, барыбер татар телендә хезмәт күрсәтергә әзер булып торасыз, шулаймы? Бик зур рәхмәт, Дарья. Уңышлар сезгә. Шушы урында Билайн татарча сөйләшә дигән лозунгтан тикшерер өчен Билайн хезмәтенә шалтыратабыз. Меня зовут Татьяна, буду рада вам помочь. Девушка, извините, пожалуйста, вроде в Билайне есть колл-центр на татарском. Нет, сейчас у нас только русские операторы. Хәзер без алабыз кулыбызга Билайн абонентының телефонын һәм турыдан-туры шалтыратып карыйк. Бәлки бу очракта безгә әлеге хезмәтне күрсәтерләр. Так. Я ваш электронный консультант. Готов вам помочь. Так. Если вас интересует обслуживание на русском языке, нажмите 1. На hürmetli татар телендә тыңлыйсыз. Менә 2-ге басыңыз. 2. Исәнмесез. Мин әлеге көндә үзем башка оператор белән кулланам, әйме? Ләкин миңа тарифлар белән якынрак танышасы иде. Сезгә минутка күп кирәк булса? Ну, уртача 500-300 650 минут бирелә. Билайн операторына һәм 650 минут бирелә. Башка тариф. Ярар, Ильяс, мин кирип карыйм сайтка, әйме? Бик зур рәхмәт. Татарча сөйләшергә шункай рәхәт булды. Бу әле безнең бик туган тел көне, шуңа күрә минем бер шәхси генә сорау бирим әле мөмкин булса. Татар телендә шалтыратучылар күпме? Мәгълүмат алырга теләүчеләр. Яхшы, Ильяс. Бик зур рәхмәт. Уңышлар. Эксперимент тамам һәм әлеге компаниялар үзләренең әйткән сүзләренә тугры булып калалар, вәгъдәләрен үтиләр, абунәчеләргә татар телендә хезмәт күрсәтәләр. Әлбәттә инде әлеге хезмәтнең сыйфаты, дөресрәге
сөйләшү сыйфаты, телнең камиллеге, терминологияларның дөрестлеге хакында бәхәскә керергә була. Монысы икенче мәсьәлә. Бу өлкәдә аларга әле эшләргә, үзләренең сыйфатларын арттырырга була. Чөнки әгәр дә син хезмәтне күрсәтәсең икән, профессиональ дәрәҗәдә күрсәтәсең икән, әлбәттә инде камил рәвештә башкарырга тиешсеңдер. Үзләренең әйткән сүзләренә, вәгъдәләренә тугры булганнары өчен, хәтта урау юллар аша булса да, ахыр чиктә шушы хезмәтне күрсәтергә тырышулары өчен зур рәхмәт компанияларга. Телнең кулланылышына килгәндә, мин кушып шуны әйтәсем килә. Бүгенге көндә без татар телен саклыйбыз, татар теле турында кайгыртабыз, татар теле дип бик күп сөйләшәбез. Һәм чыннан да бу мөһим мәсьәлә. Ләкин шул ук вакытта бер урында тапталып торган кебек без барыбыз да. Ник дигәндә, менә шушы татар телендә сөйләшергә кирәк, татар телендә сөйләшәбез дигән фикер безне алга җибәрә алмый. Татар телен без кулланучылар теле итеп тулысынча куллана алмыйбыз. Минемчә татар теле ул идеаль торышында, ул үзе турында искә төшереп торырга тиеш түгел. Ул бары тик кулланучылар теле булырга тиеш. Без сөйләшкәндә, эшләгәндә, фәнни яктан булдымы бу, әдәби яктан булдымы, бу телне бары тик кулланырга тиеш. Һәм башка телләрнең кулланылышы фән өлкәсендә, хәзерге заман терминология өлкәсендә ул ничектер табигый рәвештә үсә, табигый рәвештә алга таба бара, һәм тел турында кеше уйланмый да. Бары тик аралаша, сөйләшә һәм куллана. Ә без кызганычка каршы кулланыр алдыннан аның әһәмияте турында күбрәк уйлыйбыз, аны кайгыртабыз. Менә шушы киеренкелек бетеп, шушы татар теле турында уйланулар инде эшкә күчсә, һәм без телне кулланып, аны аралашу чарасына, аны хезмәт күрсәтү чарасына, инструментына әйләндерсәк, бу очракта инде безнең милләт буларак та, тел йөртүчеләре буларак та үзебезнең югары дәрәҗәбезгә җитербез төсле. Барыгызга да игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Телебезне кулланыйк, телебездә сөйләшик, телебездә аралашыйк.